Һәр ел сайын язлар килгәч безнең гаиләдә матур бәйрәм каршылыйбыз. Ул да булса сөекле кызым, яраткан тормыш иптәшем, кадерле әниебез, алтындай апакаебыз һәм хөрмәт ителгән киленебез Наилә Сәйит кызы Назырованың туган көне җитүе. Быелгысы елны бу түгәрәк юбилей. Якыныбыз пешеп җиткән җимеш чорына керә. Бүген 21 мартта аңа 45 яшь тула. Беренчеләрдән булып җылы теләкләрен аңа газиз әнкәсе Расимә Усман кызы Насырова җиткерә. Әтиең белән яшь гаилә корып, беренче балабызны зарыгып киттек. Әби бабаң күп санлы туганнар өчен бик көтеп алынган матур кыз булып тудың. Исемеңне Наилә дип Алимә әбиең белән Фәһим абыең сайладылар. Каршы килмичә, бәхет теләп ак биләүгә салып өйгә алып кайттык. Наиләбез көн артыннан көннәр үтеп бик тиз үсеп җитте. Акыллы, тырыш кыз мәктәптә дә бик яхшы укыды. Аннары Сингели шәһәренең педагогия училищесында белем алды. Кулына диплом алган яшь белгеч хезмәт юлын үз һөнәре буенча Иске Мастяк авылында башлап җибәрде. Узакламый булачак тормыш иптәше, киявебез Илдус Фәтхул улын очратып матур гаилә кордылар. 2 алтындай балагызны үстереп, бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә яшәп киләсез. Әни өчен бала һәр вакыт кечкенә булып кала. Менә минем өчен дә син бүген дә әле һаман кечкенә шикелле. Күз нурым, алтын алмам. Синең шундый акыллы, тырыш, сабыр, түземле, мәрхәмәтле, ата-ана хакын хаклап яшәгәнең өчен рәхмәт укыйм. Балам, гомердә йөзебезгә кызыллык китермәдең. Бүген дә ах кылып ярдәм итәргә генә ашыгасың. Теләгем юбилееңда бер генә, саулыклы бул. Калганы Худайга шөкер кылырлык барысы да бар алтыным. Кызыма 45 тула. Бик шатлыклы бәйрәме. Шуңа күрә хәзерләдем матур теләк бәйләме. Газиз балам, васыятым шулай ук исән яшә. Бул син сеңелләрең белән һәр вакыт тик янәшә. Бер нинди дә кеше сүзе кертмәгез арагызга, кара төсләр сеңдермәгез ак төсле җаныгызга. Гаиләңдә тынычлык булсын, балалар шатландырсын, тормыш иптәшен яратып, хөрмәтләп кенә торсын. Кадерле кызым, теләкләрем белән бер рәттән махсус сиңа дип музыкаль бүләк тә хәзерләп куйдым. Кабул итеп алыгыз. Сакла баламны Аллам, имин еллар бирче аңа, мин дә дуамнан калмам. Сугышларга, кайгыларга салма син мине балам. Авыр чакта яннарга кош булып очып барам. Сугышларга salma sin mine balam, ağır çakta yanlarına koş bulup uçup baram. Bәхетле бул балакаем, булма тик йөрәк ярам. Юлга чыксаң сиңа балам, ак юллар теләп калам. Сугышларга, кайгыларга салма син мине балам. Авыр чакта яннарга кош булып очып барам. Сәләмәт булып яшә, кабул булсын һәр дуам. Салма утларга мине балам.
başıp baram. Soğuşlarga, kaygılarga salma sen meni balam. Ağır şakta yanlarına kış bola başıp baram. Ağır şakta yanlarına kış bola başıp baram. Ağır şakta yanlarına kış bola başıp baram. Найля Сәйит кызы Назырованы 45 яшьлек юбилейлы тантанасы белән яраткан тормыш иптәше Илдус Фәтхуллович, сөекле балалары Альмира һәм Альберт котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Еллар узган саен мәхәббәт дигән матур хис рәхмәт һәм мәрхәмәт, хөрмәт төсенә күмелә. Мин дә еллар узган саен сөеклемне тагын да ныграк яратып яшим әле. Инде 25 ел кулга тул тотынып, без тормыш сукмагы буйлап атлап киләбез. Бу вакыт эчендә күп күрдек. Бәхетле мизгелләре дә, кайгылы чакларыбыз да җитәрлек иде. Мин беләм, синең сабырлыгың, акыллы булуың, тырышлыгың ярдәмендә гаилә учагыбыз сакланып калды. Заманасы шундый булганга, мин еш читкә китеп эшкә йөрим. Шуңа балаларны тәрбияләү тулайым диярлек синең җилкәләреңә төште. Һәм мин бу эшең өчен олы рәхмәт укып синең алда баш иям. Бел, синнән дә кадерлерәк, синнән дә якынрак кеше минем өчен бу тормышта юк ул. Яратам дисәм, ышан син. Хисләр ул туза алмый. Бер нинди үпкәләүләр дә еллар узгачтан калмый. Тырыштың тормыш җыярга, гаиләне саклап тордың. Күрәсеңме, нинди матур оябызны син кырдың. Акыллыма рәхмәт укыйм, яратам дип кабатлап. Насыйп итсен алда бара яшәүләр бергә атлап. Яраткан әникәебез. Без әтиебезнең сүзләрен дәвам итеп сиңа ихлас күңелдән бары саулык телибез. Чөнки син исән, бәхетле булсаң, без дә бәхетле булачакбыз. Рәхмәт безнең халкыбызны түзгәнең өчен. Агарткан чәчләрең өчен гафу ит. Балалык белән генә ул әнкәй. Әмма бел, әгәр сиңа нәрсә кызганмас идегез дип сорасалар, без җаныбызны да кызганмас идек дип җавап бирер идек. Юбилейда теләгебез бер, әтиебез белән икәү парлы килеш, безне укытып, үстереп, олы тормыш юлына чыгарып матур яшәвегезне телибез. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Һәр кешенең дә әнисе үзенчә иң сөйгәне. Безнең өчен әни бит ул янып, пешеп көйгәне. Эштән тизрәк өйгә чаба, ризык хәзерләп куя. Бераз гына авырсак та әниебез тиз тоя. Эх тадими, уф тадими, түзә бар назыбызны. Ныклап тота авыр чакта ул безнең кулыбызны. Рәхмәт газиз әниебез бу дөньяда бар өчен. Раббым, 100гә кадәр әле җитәргә бирсен кешең. Яраткан тормыш иптәшең, сөекле әнкәебез, без дә синең кәефеңне күтәрер өчен махсус җыр сайладык. Аны тыңларга чакырып калабыз. Şerişin sulışını da sin bitirüşe, Söyülerinin şanlarına sin bitirüşe. Yüreğiminin yartı canı, yartısı sinden. Şan jalası küngelinin melemen minden. Kullarına bir kuluma, birge ömürge. Turmuşlarının vurma yolun, kutik bez birge. Yaşı yaşı arka minim sina hislerim. Minim için yüreğimsin turmuş jilkenim. Yüreğimin yartı canın, yartısı sinden. Şan jalası küngelinin melemen
Aldırdı bizni mehabbet Yanlarımda bulgan üçün Sina min rahmet Yüreğiminin yartı canı Yartısı sinden Şan jalası köngülünün Bilemem minden Kullarına bir kuluma Birge ömürge Turmuşlarının Burma yolun Kutik biz birge Kullarına bir kuluma Birge ömürge Turmuşlarının Burma yolun Kutik biz birge Turmuşlarının Burma yolun Kutik biz birge Bir туганнар, бу бер сүздә күпме көч, ярату һәм мәхәббәт сыган. Безнең яраткан апакайыбыз Найла Сәйит кызы Назырова сыман бүтән апалар дөньяда да юктыр, дип башлаганнар котлау хатларын сеңелләре Гөлфия Сәйтовна, тормыш иптәше Дамир Илгизович, кызлары Дилярочка, сеңлесе Галия Сәйтовна, тормыш иптәше Илдар Ринатович, уллары Илсаф һәм кызлары Ясминочка белән. Әтияни безгә иң олы бүләге саганнар. Иң якын кешебезне, апакайны бу дөньяга тудырганнар. Без сеңелләре өчен ул бик якын кардәшебез. Апабыз авыр чакларыбызда да, шатлыклы көннәребездә дә беренчеләрдән булып килеп җитә. Аның бу тормышта яшәвенә без тик сокланып, үрнәк кенә алып яшибез. Барысы өчен бүген сиңа апабыз рәхмәт укыйбыз. Син без кайгыртсаң безнең белән кайгыртасың, шатлансак икеләтә шатланасың. Шул кадәр киң һәм олы синең йөрәгең. И Раббым, шушы якын кешебезгә кояштай озын гомер, кырыштай нык саулык исәнлек, олытау кадәр уңышлар һәм бәхетләр насыплар кыл. Күргән бар авырлыклары артта калсын, күңеле гел тыныч булсын аның. Балалар кайгысы күрергә язмасын. Ярат һәм яратылып яша апакайыбыз. Без беләбез, син бүген шатлыклы көнеңдә дә күз яшьләре аркылы теләкләр тыңлыйсың. Ләкин бу яшьләр шатлыктан гына булсын. Бел, без сине бик яратабыз якыныбыз. Апа дигәч, күңел канатлана. Апа дигәч, йөрәк шатлана. Апа дисәк, арта бәхетебез, тула сыман уңыш кәсәбез. Апакайга тулды 45 яшь. Бу күп диеп бер үк уйлама. Үтә гомер әкрен генә диеп якыныбыз авыр сулама. Без барыбыз сине яратабыз, бик кадерләп кенә яшибез. Әле ярый безнең бәхетебезгә апакайыбыз тугансың дибез. Котлы булсын матур юбилеең, бездән теләкләрне кабул ит. Исәнлектә, иминлектә генә 100 яшеңә кадәр барып җит. Апакайыбыз, синең юбилеең безнең дә бәйрәм. Шуңа әйдә бергәләп алдагы җырны тыңлыйк. Бәхетле бул. Şakta көңіл биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган сеңе. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем,
Serdashim, hem yakın kişim, biz bir tuğan apasın. Dostum gana tügel bitsin, küpme nasıgan küngel. Serdashim, hem yakın kişim, biz bir tuğan apasın. Yakın dostlar birdemege düşere o tağlarını. Sen yanımda bulgan şokta sezinemsin havalarını. Dostum gana tügel bitsin, küpme nasıgan küngel. Serdashim, hem yakın biz bir tuğan apasın. Dostum gana tügel bitsin, küpme nasıgan küngel. Serdashim, hem yakın kişim, biz bir tuğan apasın. Serdashim, hem yakın kişim, biz bir tuğan apasın. Biz bir tuğan apasın. Найля Сәйит кызы Назырованы матур юбилейы белән чын күңелдән яңа кулат кабылыннан кайнанасы урынына калган кайын апасы Фирүзә Фатхулловна Сыражева. Сызрын шәһәреннән улы Рөстәм, килене Эльнара, оныгы Динә. Мәскәү шәһәреннән улы Рамил, килене Руфия. Түбән Кама шәһәреннән кайын абысы Равил Фатхуллович, тормыш иптәше Әлфия, уллары Ринат, тормыш иптәше Гүзәл, кызлары Гөлнара. Кайын апасы Гөлшат Фатхулловна, тормыш иптәше Иршат Кабирович, балалары Рафаэль, тормыш иптәше Регина, оныклары Эмиль, уллары Руслан, тормыш иптәше Альбина, уллары Илдар, кодагысы Тәүхидә Мөдәррис кызы котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 25 ел элек гаиләбезгә Наиләбез килен булып төшкән иде. Ширек гасыр гомер кичереп, ул безнең өчен килен түгел, ә үз сеңелебез апабызга әйләнде. Наиләбез килгәндә яшь булса да бик тырыш, акыллы, тәүфыйклы иде. Озак еллар әти-әниебез белән бер өйдә аларны хөрмәтләп яшәделәр. Безне дә алар туган өебездә җылы күңел, ачык йөз, курган табын белән каршы алып тордылар. Наиләбез килгәндә улларыбыз барысы да әле бик кичкенәләр иде. Шуңа күрә дә Наилә апаларын алар бик яратып үстеләр. Үз апалары сыман кабул иттеләр. Бүген дә алар энебез Илдус белән матур гаилә булып яшәп, 2 балаларын үстереп киләләр. Мөмкинлекләре чыккан сайын кунакка кайтып хәл беләләр, ярдәм итәргә ашкынып торалар. Кайгыларда да, шатлыкларыбызда да алар беренче булып килеп җитәләр. Шундый сеңелебездә якын кешебез була алганың өчен улы рәхмәт сиңа. Серләребез дә сыя, зарларыбыз да тыңлана, киңәшләребез дә кабул ителенә синдә. Наиләбез, юбилеең котлы булсын. Бүген сиңа энебез белән алда да тик бер-берегезне яратып, хөрмәтләп кенә яшәвегезне телибез. Раббым, бар канатларыгызны кайырмасын, балаларыгызны башлы күзле итеп, матур тәрбияләп үстереп, оныклар бәхете күрергә дә язсын сезгә. Килен диеп гомердә дә сине без атамадык. Ят кеше дип бер кайчан да Наиләбез санамадык. Кабул иттек сеңел сыман, хөрмәтләп тик яраттык. Шөкер Алла, сине тик без килен итеп сайладык. Бар теләкләр бер бәйләмгә синең өчен без төрдек. Синнән һәр вакыт изгелек, хөрмәт кенә без күрдек. Изгелегең кире әйләнеп игелек булып кайтсын. Бар үпкәләү, борчулар да бүгеннән артта калсын. Наиләбез, алда да шундый ук якын кешебез булып озак кына яшәсәң иде. Әҗребез бәйрәмеңә матур бүләк булып бирешсен. Бәхетле бул якыныбыз. Izge kün dünyama
Яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн. Яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә. Туган көн килә, ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә. Туган көн килә, ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тең парың, ынтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тең парың, ынтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә. Туган көн килә, ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә. Туган көн килә, ул елга тик бер генә. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер яна мәхәббәт утында. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер яна мәхәббәт утында. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә. Туган көн килә, ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә. Туган көн килә, ул елга тик бер генә. Туган көнең белән, туган икән. Туган көнең белән, туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә. Туган көн килә, ул елга тик бер генә.